Hürmetli millettaşlar, gaziz kardeşler, Башкорт дәүләт университетының Стәрлетамак филиалы татар һәм чуаш филологиясе кафедрасы укытучылары һәм студентлары халыкара туган телләр көне белән котлый һәм сезгә ихлас сәламын тапшыра. Телләр белгән, илләр кизгән. Анам биргән туган тел, атам биргән корал тел. Туган телем, үз телем, туган илем, үз көнем. Туган телне кадерләгән халык кадерле булыр. Бер телдә 10 хикмәт, 10 телдә 100 хикмәт. Иң татлы тел, туган тел, анам сөйләп торган тел.